Selam dostum. Selam selam. Eğer de sen bizni göresin iken, Sen bizni ko'rasın. demek efirda Tatar yaşları için Avf bulgan. en aktual bulan ham so'nggi yangiliklarni tanishtira turgan yoshlar to'xtalish topshirig'i. Siz irkinlashib o'tirsiz, qisqasi na chili. Chunki biz boshlaymiz. Nishaysan sen? Sen nishlaysan u? Mendi Nachilianda tag'in narsalar aytasan qoldi hali. Ruslan, biz senin bilan yoshlar to'xtalishidan boramiz. Senin сөйләшүң qo'y vaqtda Kofoytini boboylarniki kebek. Шуңа күрә мин безнең тапшыруга әз генә булса да яшьләр сленгын кертеп җибәрмәкче идем. Аннары шуны онытмаска кирәк. Без бит синең белән күңелләшә торган тапшыру алып барабыз. Yoshlar slangan kiritəm, bu günlər şatran topşırıq. Менә минем чиста татарча сөйләшүем сиңа нәрсәсе белән ошамады. Ошамады түгел инде. Барыбер беләм инде. Яңалык кертергә кирәк. Яңалык кертергә кирәк. Яңалык кертү шу беләсеңме нәрсә? Менә гомумән тематиканы үзгәртү, яңа дизайн кертү, яңа рубрикалар булдыру анда мәсәлән, әйме, яңа темаларны күтәрү. Яңа темалар дигәннән, менә мәсәлән, Толия гомумән үзе өчен яңа юнәлештә булган видео язма әзерләде. Нәрсә инде беләм инде. Яңа бәйге, яңа артист булган бер яңа вакыйгадан видео язмам инде. Юк инде, юк. Син гомумән ул юнәлешкә дөрес бармыйсың әле. Ул беләсеңме нәрсә? Ул үзенә яңа булган. Шундый, беләсеңме? Әйдә булай. Мин сиңа бөтен дә сөйләп тормыйм, әйме? Видео язманы карагач, үзебез аңларбыз, әм? Карыйбыз разы. Atlarını birinçilərdən bulub bizning babalarımız Türkiye Tatarlar iyərləgən həm bugünkü güngə qədər Tatar xalqı üçün at ən gurur həm ən hörmət etkən hayvanlarının birisi bulub qala. Bugün biz Qozan artı Orşada həm birində at günün bəyram etələr. Бәйрәм 2015 елдан бирле ел сайын уздырыла. Бу елда мәйдан халык белән тулган иде. Кирүгә җыр биюләр, атларга багышланган шигырьләр яңгырый. Татар эстрадасы артистлары белән бер рәттә район халкы да үз иҗатын тәкъдим итте. Ат көненә зур кунаклар да килде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Орша районы башлыгы Илшат Нуриев, Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев һәм Саха-Якутия Республикасы башлыгы Айсын Николаев. Традиционно конь — это не только животное, это наш атрибут. Вот. Наши предки без коней это вообще представить невозможно. Biz bu beyramni kerak deb sanaymiz. Chunki ot g'umir-g'umirga bizning xalqimizning iptashi da bo'lgan, do'sti da bo'lgan, oshatuvchisi da bo'lgan, sug'ushqa borganda ularning sug'ushchan iptashi da bo'lgan. Shunga ko'ra biz endi otlarga qarata mana bu bayramni o'zimizning tarafdan kichkinagina bir bo'lak deb sanaymiz. Otlarimiz endi bizning uchun ular aytganimcha ko'p vaqtda hayvon da tugul, balki iptash, do'st. Shunga ko'ra mana bu bayram o'tib keladi. Аударыш кыю жайдаклар уяны ике батыр атка атланып көч сынаша. Югалып барган төрки традиция беренче мизгилләрдән үк тамашачыларның игътибарын яулап алды. Мәйдан тирәсен халык камап алган, трибуналар туп-тулы. Аударыш уенында көндәшен аттан истреп төшергән көрәшче җиңүче дип санала. Истрәгәндә билгә бәйләгән сөлгедән генә тартырга ярый. Мәйданда һәр вакыт бер пар торды. Димәк, катнашучылар үз атларында түгел, беренче тапкыр күргән ат өстендә көрәшә. Аны аңлый, тыңлата белергә дә кирәк бит әле. Һава торышы шактый начарайды, кыеп яңгыр ява, ләкин кунакларга да, безгә дә, аеруча спортсменларга бу берничек тә комачауламый ат көнен бәйрәм итәргә дәвам итәбез. Җайдаклар үзләре әйтмешли, нинди генә һава торышы булмасын, ат чабышы барыбер булачак. Бәйсез дәүләтләр бердәмлеге кубогына узучы бүгенге халыкара чабышлар иртәнге 5-тә үк башланды. 40, 80, 160 километрлы дистанцияләрдә бар иде. Быел беренче мәртәбә Россия кубогына 160 километр дистанцияга чабышлар узды. Вот вы сейчас пришли... Куркам. Аныңда интервью бирәсекләдер. Менә бу Estağfirullah. Atны алып киттеләр. Менә бу чын батыр йөзеп шакка баткан, чөнки яңгыр ява. Сегодня идет дождь. Помешало ли это как-то? Да, помешало, конечно. Тяжелая дорожка очень. Скользит?
Скользит, не скользит, я честно не видел. У меня все очки запотели из-за дождя. Именно в этом, да, была проблема? Да, ну, для меня, да, можно сказать, ехал слепую. Bugun Rossiyaning turli pishmoqlaridan chobish shotlari gina tugul, o'zimizning ish shotlari da jildi. Chobish shotlari qish ham tezlik bilan sinashganda turli orbali g'odiyotlar og'ir yuk tiyab yorishdi. Boshda orbaga yuk tiysin, onlari distansiyani tezroq o'tirga tirishasın. G'odi o'g'il xalqining kundalik turmushi bit bu. Siz Jiguli atlarda yigirdigiz, nişik o'tdi? Aybat, Allohga shukr, tanish, Allohda tanish, bek aybat. Урын билгилеме әле? Mana o'rinni kitobini balni shatliga ko'p narsa ekan aytib bo'lmayman. Mana sanqadan belgi bilan chaqira boshlagan. Siz birinchi topqir qatnashasizmi? Yo'q, endi уже menga 4 yil bundan tajriba 4 yil. Nindi natijalariz bor edi? O'ngishlarimiz? O'ngishlar men uzaygan bu ilk yap uzaygan chapdim men. Uzaygan ekan birinchi topqir sho'b ikkinchi o'rin oldim. Ikkinchi o'rin. Olaysa bugun birinchida kutalamiz endi. Alloh qo'shimda kim bilgan, jasa bo'lsa qolib qo'taversin, bir umid narsa ekan Alloh. O'zingizning otmi? Bu kolxozniki bu. Kolxozniki. Zimda turayniga, zimma shatam lisi. Men ikkovalim, birsi tig'inda qoldi, birsi mundab keldi men. Pishroq orasida moda ko'rsatuvda bo'ldi, albatta, otlar orasida qaysi ot eng motor bezalgan obrazlarni g'oyalar bilan jilishib o'ydilar ekan. Tishda salqin bo'lsa-da, bayram muhiti bek jili bo'ldi, qo'noqlar da qanoat bo'lib ketdi. Bizga bek ko'ngilli, bek ishadi bayram. Biz dag'a atu konkursida qatnashdik, ham birinchilikka chiqdik. Ot shobishida ishadi, borisida bek ishadi. Artistlar da kelgan, bek ko'ngilli bo'ldi, bek motor deb jirladilar. 8 yil davomida o'tkazilib kelishi bu bayram motor traditsiyaga aylandi. Kelasi yilga da shulay jilib otlarga hurmatimizni ko'rsatib, ularning kishini motorligini tog'am bir inanib ketirbiz deb ishonamiz. Нәрсе, менә мондый видеосына мин көтмәгән идем. Менің де қорғаштың теге еш шақлар іске шығып кетті, теге от қауып ілдірткен шақларым. Еш дейсіңме? Кішкене шақларым демекші, теге ауылда өскен мезгілдерде әйе. Руслан, сені қазір ешір дүниесіне қайтарға керек. Шолпан, мен бүгін бейлендің енді ештер деп. Мен ешлердің бүгінгі күн талапларына туры келем, һәм шулай бүтін соңғы актуаль трендлар ортынан күзетіп барам. Туры келесің бе? Чил сөзінде білмеге şimdi Руслан. Білмеге Шолпан, білем мен аны. Сен omna бүгінгі күн трендларына туры келмейсің. Қазір енді на чили деп әйтмейлер, на рахате деп әйтелер. Мен ме туры келмем? Сен туры келмейсің? Әйтелсе былай эшлейбез. Сен миңа, мен сиңа ешір дүниесіндегі сленгларны әйтәбез. Кім білмей екен, шул жеңілі һәм өзінің достының сөзінен шықмайды. Келіштік. Бірінші сөз. Юзать. Так, бір нәрсені қоллану, мәселен, телефонда шықыну, қысқасы қопшау. Банить. Банить, бек қоды. Мәселен, сен болмаған әйберге ойлап шығарып, дұрысырағы, менға үпкелеген боласың да, мен ғайыплы болмасам да, анасың мен үндешкендерге жауап бермейсің. Мен ол банить бола. Мейт. Мейт бұл демек сенің достың, сен білен бірі-біріне бірге шей аласыз. Мәселен, бірге тапшыру бару? Демек, мен сенің мейтайма? Жоқ, абьюзер. Абьюзер, Шолпан, абьюзер сөзін мен енді оңладып тұрмышы бармақ білен түртіп көрсет алам. Шулай дегенін тағын? Ярын чойру мұна. Әйді, олдағы сөз гамать. Ойнау, краш. Краш ол мәселен бірер кішіге екінші кіші сүйкімлі болып көріне екен. Демек, мына бұл кішінің крашы сүйкімлі болып көрінген кіші шулай бармақ білен түртіп көрсет алам енді әйі. Рандом. Так, тутарша айтып бейткенде, бір сен дұшында. Деге, ұшырақлы кішейіндейм. Қазір мен айтам, фейк. Фейк, ол бірән енді үйік сөз. Бірән енді ялғыш болған информация. Мәселен, Шолпан бек көңілсіз һәм емсіз қыз. Міне бұл фейк депейді, фейк. Дұрыс түгіл, ялған, керісінше, әй.
Менә Шулпан иҗатны ничек кенә яңартмасыннар, инде генә перформанслар ясамасыннар, ничек кенә үзгәртмәсеннәр, ул барыбер матур булып кала. Менә бит безнең тапшырылды яңа чабара, яңа төр иҗат, яңа сүзләр, яхшы юлда. Иптәш алып баручы генә яшерәк булса иде. Әйтмә дә генә инде Шулпан, менә сиңа ничә яшь бит инде, яшьрәк булсаң иде, әзрәк. Эй, яра, барыбер тиздән сагынып килеп җитә ул. Сине сагынып түгел, тапшыруны сагынып. Яра, дуслар, без дә сезнең белән иҗаттан еракка китмик, чөнки безнең киләсе видеоязма да шулай ук сәнгать белән бәйле. Әле ул гына да түгел, карагач белерсез. Бу уку елы яңа гына башланган булса да, укудан туярга өлгергән мин театрга барырга булам. Әмма бу спектакльләрнең барысы да караганым булганга күрә, телефонга төртенеп, алга таба китәм. Әмма бара торгач, миңа бик кызыклы яңалык килеп төшә. Әйдә тизрәк минем белән, хәзер барысын да сөйлим. Кеше тулы зал, төрле төстәге утлар, сәхнәдә уйнаучы артистлар, декорация һәм грим. Бу сүзләрне ишетүгә безнең күз алдыбызга театр килә. Нәрсә соң ул театр? Театр ул сихри дөнья. Күңел өчен ял урыны, яңалыклар ачу мөмкинлеге. Без тамашачылар театрның ачык өлешен генә күрәбез. Ә сәхнә арты нинди серләргә бай икәнен хәзер белербез. Хәзерге вакытта менә сәхнәдә менә нинди эшләр гомумән башкараларны шуның турында да сөйләп китегез әле. Спектакльгә әзерләнәбез. Әйдәгез үзләреннән сорыйбыз. Әйдәгез. Сез монда хәзерге вакытта нәрсәләр майтарасыз? Нәрсә майтарабыз? Сәхнәнең төзелешен майтарабыз. Менә бүген нинди спектакль була беләсез? Әлбәттә, хыялый дигән спектакль була. Сез шуңа әзерләнәсез, диме? Әйе. Әлеге эшнең менә катлаулылыгы нәрсәдә икән сезнеңчә? Безнең өчен нәрсә катлаулыгы юк аның. Эшләргә кирәк. Менә күргәнегезчә, сәхнәнең бит без залдан бер өлешен генә күрәбез. Ә чынлыкта ул бик киң, шундый зур пространство. Анда менә декорациялар, реквизитлар, ярдәмчел предметлар. Менә бу сәпит дип әйтик, ул сез чын сәпитме? Анда йөрергә мөмкинме? Әйе, беттемме? Шулай Син йөреп беләсеңме? Мин йөри беләм. Йөреп карыялар. Әйдәгез. Театрның иң югары нуктасында тавыш һәм ут өчен җавап бирүчеләр утыра. Алар тамашачыларга күренмәсәләр дә мөһим рольләрнең берсен уйный. Төрле төстәге төймәләр, ыргаклар, пульт, кабельләр һәм башка без аңламаган әйберләр. Әмма менә алар тавыш дөньясының хуҗалары. Нинди нукталар монда, кнопочкалар нинди бар монда? Төрле спектакльдә төрлечә. Музыка өчен бар монда, монда микрофоннар өчен, подвесной микрофоннар өчен. Музыка өчен компьютердан музыка ибәрелә. Һәм сез бөтенесен буларны беләсез инде, кая? Менә монда спектакльләр безнең бар. Менә бит монда спектакльләр бар. Загрузка бар, ана уже басау, уже спектакль әзер. Үзе автоматическийме? Спектакль чыгарганда менә ясап куябыз да и исендә калдыра. Менә бит. Киләсе нукта булып без декорация цехына ашыгабыз. Миннән калмагыз, дуслар. Декорация цехына киттек. Ого! Нәкъ менә монда һәр спектакль өчен реквизит әзерләнә. Кылга, үй, эскәмия, капка, авыл яисә шәһәр рәсемнәре барысы да әлеге бүлмәдә туа. Мәсәлән, монда шушындай иске җирләрдә табып була. Улар бөтенесе декоратив. Хәзер дуслар, без артистларның гримерныларын карап чыгачакбыз. Ничегрәк икән анда мөхит һәм бәлки без шулай артистларны ташыратырбыз. Әйтегез киттек. Игътибарыгызга безнең данлыклы Исламия Мәхмүтованың аерым кабинеты. Беренче истәлекле урын. Аны кыймы яхшы. Грим бүлмәсе артистның икенче ие дип була. Нәкъ менә монда артистлар киенү, бизәнү эшләрен башкара һәм сәхнәгә чыгарга әзерләнә. Мин дә артистлар янына кунакка кирип чыгарга булдым. Исәнмесез? Менә монда безнең шулай беренче артистыбыз да монда үзенең төп бүлмәсендә. Исәнмесез, сезнең белән бераз сөйләшеп алыйк әле. Шунда әйтем бар. Театр ул илгештән башлана дип. Сезнең өчен театр нәрсәдән башлана икән? Театр минем өчен ул икенче өем. Чөнки без гомеребезнең күп вакытын шушында үткәрәбез. Менә инде
93 yılda şuşunda birinci adımlarını yasap kırgan edik. Gün sayın diyerlik jeyge yol vaxtlarından qola biz özümüzün yaratgan teatrımızda kilebіз, ijat etebіз yaratgan tamaşaçımızga. Dostlar, hozir biz teatrning eng tüp, eng qiziqli bo'lmalarining birisine kelib jetdik. Ul da bo'lsa, ul kostyumlar bo'lmasi. Vau! Ketdik, kiramiz. Qarag'iz, nihatli kostyum. Kostyum spektaklьнең иң мөһим әйберләренең берседер мөгаен. Биредә татар халык киеменнән алып, килмешәк образына кадәр костюмнар бар. Монсы яңа спектакль ахырсы, менә премьера булды. Менә карагыз әле достар, эксклюзив безнең каналдагына премьера күптән түгел булды. Һәм менә премьераның баш киеме. Менә ул менә шушы костюм бүлмәсендә, костюмнар бүлмәсендә шуның хәтле күп костюм име. Менә ничаклы костюм икән монда гомумән. Санап карасак. Әлеге залда 30лап спектакль өчен әзерләнгән киемнәр 200дән артык дип әйтергә була. Һәм алар төрле юллар белән булдырылган. Режиссер спектакль хакында, образлар хакында инде мәгълүмат биреп, уйлашканнан соң, күбесе әлбәттә тегелә. Чөнки кешенең үлчәмнәре, кешегә ничек ятуы, бөтенесе дә бит инде мөһим. Заманчарак шундый костюм кирәк булганда сатып алынырга да мөмкин. Күп очракта инде аксессуарлар сатып алына, перчаткалар, шундый әйберләр. Менә гомумән костюмнарны киеп карарга мөмкинме икән? Мөмкин, сезгә мөмкин. Все, китте хәзер киеп карыйбыз дуслар. Biz bizning kelgan o'ringa kiri qaytdik, aymi? Demak, Әлбәттә, без бүгенге шушы очрашуда театрның бер өлешен генә күрсәтә алдык. Шуңа күрә мин барыгызны да чакырам шәхсән килергә, үз күзләрегез белән күрергә, шушы атмосфераны, шушы халәтне тоярга килгәнегез өчен зур рәхмәт. Сезгә бик зур рәхмәт. Шуннан да бик кызыклы һәм бик үзенчәлекле булды. Чөнки мин әле сәхнә артын күргәнем юк иде моңарча. Дуслар, сезгә дә шулай килергә тәкъдим итәм һәм әлбәттә инде спектакльләргә шулай килегез. Сәхнәдә басып торыны шулай ук бер ниндидер рәхәте бар миңа калса. Экскурсиябыз шуның белән тамам. Хәзер инде яңа көч һәм дәрт белән укуга керештек тә була. Әлеге видеозманы караганнан соң Шулпан чыннан да Тинчурин театрына яңаша карый башладым әле. Хәтта мин үзем дә театрга барасым килеп китте. Әле бергәләп рәхәтләнеп барыбыз да Шулпан. Тик башта видеозмаларны карап бетерәк кирәк. Алдагысын инде әле. Син белмисеңме? Юк, мин әле сценарийны танышырга җитешмәдем. Әйдә алайса. Мин сиңа сүзсез генә аңлатып карыйм, ә син театрны икән белергә тиешсең. Әйдә, аңлатып кара, мин белергә тырышам. Әйдә, игътибар карыйм. Шулпан менә мин сиңа карыйм да, мин көләсе генә килә, берәй дә уйыма килмәй әле. Кара инде, игътибарлырак кара менә. Нәрсә берәр дулкыннар манда, берәр нинди яңа дулкын, берәр шундыйрак видеозмы мәләндә. Юк инде, Рустан, юк инде. Ну, аңламыйсыңмы ни? Бию төреп бит инде, менә бию төреп. Шулпан, менә Аллага шөкер, әле син алып барыш юнәлешен сайлагансың. Биюче булган булсаң, сиңа тиңдәшләр булмас иде. Ну, уйлай инде бераз, уйлап кара. Юк, әйдә Шулпан, былай эшлибез. Әйдә, менә былай торып тормыйбыз. Менә видеозманы карыйбыз. Аннан соң мин сиңа түгел видеозманы нәрсә турында икән аңлатырмын, яме? Карыйк. Әйдә. Монда бии белмәүчеләрдә биергә өйрәнәләр. Казанда граффити һәм брейк-данс буенча халыкара чемпионат үтә. Брейк-данс һәм заманча шәһәр мәдәнияте Казанны яулап алды. Шулай дисәм,
hiç kine de yalgış bulmaz. Çünkü başkalabızda 14-nче тапкыр breakdance һәм graffiti буенча combination дип аталучы халыкара турнирның финалы узды. Бу Россиядә breakdance һәм урам сәнгате буенча иң зур турнир. Ул ел сайын бөтен дөньядан сәләтле яшьләрне җыя. Елдан-ел катнашучыларның әзерлеге артканга күрә, алар өчен таләпләр дә арта. Мәсәлән, breakdance юнәлешендә җиңү алар өчен бик күп үзенчәлекләрне истә тотарга кирәк. Танцор должен быть полноценным, да, то есть у него должен быть полноценный выход, должен быть музыкальный выход, должна быть какая-то смысловая идея в этом выходе, должны все компоненты максимально использованы, да. Турнирда катнашу өчен биючеләр Россиянең 170 шәһәреннән, шулай ук Болгария, Казахстан һәм Белоруссиядән дә килгәннәр. Биредә әлеге бию төрен күптәннән үзләштерүчеләр дә, яңа гына үзләрен бу юнәлештә табучылар да бар иде. Я занимаюсь брейкингом уже 5 лет. А как ты вообще узнала о брейкинге? Ну, у меня был школьный друг, который занимался, он показал мне пару движений, я решила пойти тоже заниматься. Покажешь мне тоже какие-то движения? Я тоже вот хочу, как ты, попробовать брейкинг заняться. Да, давайте. Давай. Что нужно сделать? Какое-то самое простое. Ладно, мы, получается, пинаем вперед ногой, потом ставим. Ага, это самое простое? Да. Ну, демек, миңа үйренергә дә үйренергә кирәк. Combination турнирында брейкинг буенча ярышлардан тыш, катнашучылар һәм тамашачылар өчен төрле мастер-класслар, профессионаллар белән әңгәмәләр һәм граффити батллар әзерләнгән иде. Ярыша диварларга төрле рәсемнәр ясаучыларны мин үзем дә зур кызыксыну белән күзәттем. С 2009 года я продвигаю русское национальное течение в граффити, то есть мой стиль базируется на элементах орнаментальных композиций и буквах до реформы русской письменности 1918 года. Вот. Но в данном контексте я буду делать композицию, вдохновленную классическим граффити, то есть так называемый throw-up. Это некий идентификационный код, являющийся визитной карточкой граффити-райтера, так называемого, то есть граффити-художника, и максимально быстро и просто воспроизводимый, тиражируемый в форматах города. Ярышларга кызыксыну чыннан да зур. Башкалабызда булмаучылар турнирына онлайн трансляция аша карый алды. Беренче 6 сәгатьтә батлларны 40 меңнән артык кеше карарга өлгергән. Миңа калса, киләсе елга бу саннар тагын да артачак. Смотрите, как только нажали, баллончик подает линию, чтобы она не текла, сразу начинаете вести, ну вот примерно. Вот такую линию? Вот по этой. Ага, давайте. Не меняйте расстояние между стеной и баллончиком, чтобы линия не варьировалась. Вот так, да? Да. О! Шикарно. Первый раз Да. могу только позавидовать, у меня гораздо хуже был опыт. Менә бит ошап китсә, граффитиста булып куярмын әле. Очень классная у вас работа так сейчас. Спасибо. Биредә барлык граффити ясаучылар үзләренең махсус шундый имзаларын калдыралар. Шуңа күрә мин дә алардан читтә калмыйча, шундый махсус маркер белән үземнең имзамны калдырырга булдым. Булды бугай бу. Мин дә үземнең имзамны калдырдым. Хәзер инде тапшырыбызны алга таба дәвам итсәк тә була. Иә, сәтіріне болды енді видеозма? Мен шулпан ойлап тұрдым да, ялғышмасам, бүйі түрі брейк-данс турында болды. О, эрудитта енді өзі. Енді сен бүйіші қадар болған, мен эрудит енді шында. Бегірек құрқа білмейсің енді өзі. Шулпан шылайында, ярар айда ойынан оймақ шығармайық, шойартудан ортыққа кетмесін. Мен шул көңілі мезгілде тапшыруымызны ем қақлайық. Бітті де мені енді? Йоқшай біргіл шылай әз болады, тез бітейін ол. Нормальный тамашашылар, біз сінің білен зоққа соғылашымыз, келесі атна шушу орында, шушу уақытта көрішкеншеге қадар. Хош-хош!